Мәшәкатьтәр басып киткән мәлдә, ян балыкып күңел төшкәндә, ялкыткысы бер төрле көндәр аша, мөгъҗизәле байрам көткәндә. Әлдә һез бар әле тугандарым, әлдә һез бар әле дусларым, һезнең менән өтәл түңәрәтеп сер бүлешер генә сактарым. Әлдә һез бар әле тугандарым, әлдә һез бар әле дусларым, һезнең менән өтәл түңәрәтеп сер бүлешер генә сактарым. Куанычтан баштар әйләнгәндә, шатлык елкендерә күңелдә. Уртаклашыр дус иштәрең булһа, ошо үзе бәхет түгелме? Әлдә һез бар әле тугандарым, әлдә һез бар әле дусларым, һезнең менән өтәл түңәрәтеп шатлык уртаклашыр сактарым. Кайгылардан баштар әйләнгәндә, сарыгылык телә бәгырдә. Ярдәм кулын суза бар дуслар, тик тугандар белә кадерде. Әлдә һез бар әле тугандарым, әлдә һез бар әле дусларым, һезнең менән өтәл түңәрәтеп кайгы уртаклашыр сактарым. Әлдә һез бар әле тугандарым, әлдә һез бар әле дусларым, һезнең менән өтәл түңәрәтеп кайгы уртаклашыр сактарым. Һезнең менән өтәл түңәрәтеп шатлык уртаклашыр сактарым. Шатлык уртаклашыр сактарым.